Олы Шоқмақ ауыл жерлігінде ескіргіш қожалықта 477 кіші яши, шулардың 227-сі 3 яшындагылар. Жерлікте 5 шмәкәр тіркәлген. Су білән тәмин итүдә проблемалар юк, чөнки һәркемнең хатасында кuyысы бар. Урамнарны яктырту мәсьәләсе дә шишелеш тапкан. ДРЛ лампаларын заманча яктырткычларга алыштырганнар, юлларга гравий җәелгән. Урынлыкларын түбәсе 4-5 ел эчендә поликарбонатның сорагы чыгу сәбәпле калая кайтып киселеп әзерләп куелды. Быел сабан булмаган гына куелмаган. Алар әзер киләсе райондагы алай булса bizga ruxsat etsalar, soatiga solib qo'yinglar. Ham endi agar o'shani yetkazib bo'lsa endi xalqning so'rovi bo'yicha bizning sog'lom o'rindiqlarni ko'paytirish degan so'rov bor edi. Shunday bo'lsa biz nima deyishimiz? Халык нигездә төрлекчелек белән көн күрә. Җыенда халык күтәргән төп мәсьәлә дә шуңа бәйле иде. Авыл халкыннан җыелган сөтнең һәр литрына Фаит Шаймурзин 15 сумнан түли, ә халыкның кыйммәтрәккә сатасы килә. Күрше Азнакай районыннан сөт җыючы чакыруларының сәбәбе дә шул. Biz bundan söz sattık, Şaymurzi'nin Fait'e üzerinden halal yetiştirgen sütünü. Bu bizge tüledi 15 sumdan litrin. Biz bunun merica tügül. Biz kadar bunda münger tenkege pişen satıp alıp, 15 tenkege süt satı bizge bir ulu problemi. Hadi biz kişarıklı sileşip, Aznakay rayonundan maşina bilişip, Ormana yolundan süt maşineler geldi. Biz riza bu jeketlerge, süt üzdavaterge 19 sumdan tüliler. Günde vaktinde zarpasını tülediler. Şaymurzi'nin tülileri 15 tenkeden tüledi 15 gün sonra arap. Son ayda bir ayda deriş kesadi. Biz bir şulu akşaya qarab turabız. Benim например özüm enkeyini terbiyelewde bir kayda yaşamayım, benim kirim belekey. Süt kürek bolsa 15 tenkege süt jıyıp жүрмәсләр ие. Senin sütün kürek түгел безгә. Безнең bir авылның bir başından ikinci başka, men инде теге башта торам, алар теге баштан миңа килә торганнардыр инде. Шулай итеп, вакыт әрәм итеп ди, авылның bir başından ikinci başына senin sütüңә килеп йөрмибез без диделәр инде булар. Аптырагаштан инде улица Кирова 2да яшим мин үзем, аптырагаштан 2 шиләгемне күтәреп, молодежный урамына süt сатарга йөри башладым. Үзебезнең хәләл кешебездән табылган малдан инде продукциясын инде ничек дип әйтим инде кыйммәт кирәк сатасы килә бит инде. Кыйммәтрәк җиргә бирәсебез килде инде. Менә шул проблема инде. Мөслимнәр үсүзрак җыйдылар. Моңынча инделәр 15 тәңкәгә җыйдылар. Да инде 15 тәңкә бит хәзер магазиннан суны да алып булмый 15 тәңкәгә. Сөтнең хуҗасы сез кемгә түлисез, шуңа тапшырыгыз. Район башлыгының җавабы шулай яңгырады. Сөтнең хуҗалары. Шуңа ничек уңайлы шулай эшләгез. Мәлләтамак авыл җирлегендә 292 хуҗалыкта 636 кеше яши. Җирлектә проблемалар үзара салым акчасына хәл ителә. Юллар ремонтлана, хуҗасы зихаталарга кыйма кыйыла. Санкцияләнмәгән шүплек турында сүз кузгатучылар да булды. Авыл халкы җирлектә чисталык һәм тәртип булуын тели. Аллаһка шөкер, бик әйбәт яшәп ятабыз. Үзебез сәламәт. Менә бу дөнья өстенә килгән афәтләр генә битсен, Аллаһ бергән булса. Тамакларыбыз тук, үсләребез бөтен. Әле менә авыл җирлеге Председатель сойлар, Аллаһка шөкер, бик әйбәт кеше үзебезнең авылныкка, бик яратабыз, бик ошатабыз. Әйбәт кенә яшәргә ясын, әйбәт кенә эшләргә ясын. Хуҗасыз йортлар күп авылда, һәм бу йортларны чаган басты. Урамнарда хәзер күтеп бирергә дә чаганы тигәнәгә шуп үләннәр басты. Менә булар белән эш итәргә кирәк иде, һәм бу йортларны хуҗаларын табып эш ителсә, чаганнар киселсә, авыл тәртипкә керер иде. Түбән-Табын авыл җирлегендә зиратны чистарту мәсьәләсен күтәрделәр. Зур авыл хуҗалыгы машиналарының авыл урамнарына зыян салуы, балаларны авылда укыту, җир пайларына түләү мәсьәләләре яңгыраш тапты. Сөткә түләү мәсьәләсе дә күтәрелде. Сорауларга район башлыгы Рамил Муллин ачыклык кертте. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.